Огай. Повест. Укый автор Азира Кәреева Ақшура. 7-ші кисек. Биләжек аша килгән әсирләрнең акрынлап тормышлары бер изге салынды кебек. Элекеге мухаҗир татарлары кызларына өйләнүләре дә ярдәм итте. Иң яшьләре Жаппар ярын Иске шәһәрдә тапты. Истанбулга китеп сәүдәгәрлек юлына керде. Теге Иске шәһәрдә очраткан мәртәбәле кунак тәэсирендәме, әллә җирсүк хисенә шулай дәва табарга тырышты. Гел татарлар белән аралашты. Татарлыкны сакларга омтылды. Закир да Истанбулда яшәде. Баштарак татар кешесе җитәкләгән заводта эшләде. Соңгырак үзенең сәүдәгәрлек эшен кырды, әллә ни байымаса да тормыш көтәрлек мая туплады. Яше барган саен дингә ныграк тартылды. Вахап җир эшеннән ерак китәргә теләмәде. Ахры, бер район үзәге кебек кечкенә шәһәргә төпләнде. Яңа гаиләсе белән шунда көн күрде. Камилнең икенче хатыны бала тапмады. Көннән-көн Русиядагы Оренбург төбәгендә калган балаларын ныграк йоксынды ул. Түземлеге төкәнде. 1960 еллар башында ничек итсә итте, икенче хатыныннан бәхиллек алып, беренче гаиләсе янына кайтырга карар итте. Поезд белән Болгарияга, Болгариядан Мәскәү аша туган җиренә юл тотарга ниятләде. Бу адамга тәвәккәлләп, башкаларга да туган якка кайтырга бер өмет хисе бирде төсле. Поезд вокзалында хушлашу вакыты җитте. Алда билгесезлек һәм туган җир көтә. Бәгыр кисәкләрен кочагына алып кысар мизгел көтә. Бик каты дулкынланган, күз яшьләрен көчкә тыеп торган Камилне Жаппар башка озата килүчеләрдән бер читкәрәк алып китте. Утны суны бергә кичкән дустын читкәрәк алып китеп сөйләшүнең сәбәбе бар. Чөнки чит илдә көн күрмешләре көйле генә барган кебек тоелса да, әледән-әле тынгысызланырга берәр хәл чыгып тора иде. Шулай да алар чит илләрдә яшәүче татарлар белән аралашуларын, милли тормыш алып баруларын, балаларын татар итеп тәрбияләргә омтылышны, татарлыкны ташламадылар. Иске шәһәрдәге кунак әйткәнчә, читтәге татарлык дөньясына яңа сулыш өрделәр. Берничә ел элек аңар үзе кебек әсирлек юлын үткән, Анкарада яшәп яткан бер татар килгән иде. Ул салонда ялгызы гына калганны көтеп утырган икән. Жаппар балконга чыккан арада хатыны аш бүлмәсенә киткән җиреннән кире борылып салонга керә. Һәм тегенең шкаф тартмаларын аша-аша нидер эзләгәнен күреп хайран кала. Сиздерми генә кире чигенеп салоннан чыга, ишек кырыеннан күзәтеп тора. Кунак өстәлдәге кәгазьләргә дә күз сала, өстәл тартмаларын ачып актара, ашыгып нидер эзли, тикшерә. Жаппарның балконнан кергәнен күреп, берни булмагандай дусларча сөйләшә, аннары урынына барып утыра. Бу хәлне хатыны кунак киткәч кенә сөйләде. Башка әлеге кеше белән аралашмаска, өйләренә китермәскә тырыштылар. Һәр татарга чын күңеленнән ышанган, һәр татарны туганы кебек күргән ирнең күңелендә шул көннән соң шик уянды. Бераз саграк булу кирәк икән дигән нәтиҗәгә килде. Әмма теге адәмнең гамәленә бер аңлатма таба алмады. Бәлки, урлашырга акча эзләгәндер дип бер аклау тапканда әйтте. Әмма белүенчә, ул хәерчелек чигендә калган кеше түгел иде. Жаппар вокзалда Камилне читкәрәк алып киткәч, гозерен пышылдап кына диярлек әйтте. Дускай, Закир килә алмады. Бик теләгән иде. Беләсең, сагыну хәсрәте бездә дә синекеннән ким түгел. Шунда Камил Истанбулда аз гына кар явуга урамга чыгып йөгергән, балаларча куанып көлгән иптәше Закирны күз алдына китерде. Үзе ясаган чанага хатынын, балаларын утырта да барлы юклы карда тартып йөрергә тырыша. Урам яңгыратып такма килә. Уйласам, күз алдыма килеп баса туган җирем, кар, суык кыш уртасында улата буран җилен. Эй, Закир, кыш җитсә, туган авылында үткән балачагын шулай эзли башлый. Сәлам сөйлә, озатырга килсә иде, тагын бер күрешәбезме, юкмы? Алла бирсә, күрешербез. Менә ни уйладым, Камил, тыңла әле, сөйлә. Минем дә бер кайтып киләсе килә. Син андагы вазгыятьне кайткач күрерсең, хат язып күндер. Бәлки килер. Әлбәттә язармын, дускай. Хатыңны ачык яза аласыңмы, юкмы, билгесез. Гаиләң белән фотога төш. Шуны юлла. Әгәр вазгыять яхшы булса, фотога аяк басып төш. Бераз начаррак икән, утырып төш. Тагын да начар булса, чүмеп, чүгәләп төш.
Biz şundan senin halini de, vaziyetini de anlarбыз. Atnalar aylar uzdı. 4 gözlep kütülgen hat kelip düştü. Jappar kabalana hatını açtı. İçindeki foto idenge aşıp düştü. Kulundağı hatını unutup tezirek şuna baktı. Halsizlenip kenefige oturdu. Tın kaldı. Tire yağında jil qatırak isse, avıp biterge turgan, şır siyekке kalgan, üreklerini hatırletken esirler uzara sileşi. Tuğan illerine koytaşaklar, gazizleri bilen ışıraşacaklar. Şit illerde kurgenleri ütkende kalır. Неше yıllar davamında qara qaygıga batıp, ümit bağlap haber kütken enileri, әтилері, хатыннары, балалары құшақларына sarılıp yıllar. Kubisinin vagonga menerlikte güçleri yok. Bari tek cehennemden kutulu, soğuş bitu, qaytu turundağı жылы şatlıklı his ayakta tuta. Hayır, barısı da yaxşılık gına kötmey, ışanu hisi күзләрендә şağılmay, nindidir bir sezimlew, puşunu barın. Soğuş yıllarında көргәннәре яқты hislerini bütünlege jüyüp taşlagan kibik. Аңа qaramasdan, adam balaсын ümit yürte, күрешегінде ümit kitire. Jappar şulay türlü tillerde söyleşken esirlerinin ıgız-ıgısından pışıldap etilgen bir neçe cümleni anlap aldı. Kardeş, isen kalasın kelse vagonga minme, koş. Anın tanıştırmışta yaşisi kele. 17 yaşta avuldan ayrıldı. Bütün көргәне soğuş hem esirlik, vahşilik hem ulem. Аңа biteli 20 yaşkini. Ulesi kilmi. Hatınının kurşu bülmeden, hat kimden dip indeşkeni işitildi. Şul yağımlı tağış yine için barlıqa qaytardı. Üzün tizrek kolga aldı. Yanına kelip baskan süyiklesine hatını sızdı. Kamilden, ailesi bilen kavuşkan. Hatını idendegi fatonu kurdu. Şunu aşığıp kulunu aldı. Jappar tereze tarafına qarap, kaltırangan kulları bilen көz yaşın sırptı. Canım, balaları üzüne okşağını mi? Üsip bitkenler bitindi bular. Bik bäxetliler. Çınnan da, fotoda köp yıllardan soň ýaňadan kavuşkan gaýla bik bäxetli körüne. Aile başlygynyň ýüzünde ýylmaýy şagla idi. Bir neçe günden soň Jappar hatyny Zakirga көрsetdi. İpteşi selam hatyn okup çykkaş, "Sen foto salarga tiýiş diýen ediň. Fotosu barmy?" dip gyzyksandy. Jappar İpteşi tüpşenmese көрsetip turmaska niýetlegen idi. Gürge kadar suzulaşa hyýalyn jimirirgemi? Ämme üze sıragaş yok diýerge tili eýlenmedi. Yalgan silisi kilmedi. Fotonu başka bülmeden alıp çygyp berdi. "Eýe, jiberdi. Me üzüň qara." Kamil dostlary tugan iline gaýtgaç, halleri eýbet bolsa, basyp, biraz kıyınlıklar kişirse, oturup, tagында awrlyklar görse, şümüp düşerge tiýiş idi. Fotoda ul iň alga sozulyp ýatgan. Demek, äle haman tugan ilge gaýtu, ulimge tiň. Povest temam. Oga digen povestim 2020 ýylda ýazyldy. Äligi eserim Eratkan edebi jurnalybız Qazan otlary 2020 ýylda uzdurgan iliň turunda ula edebi konkursunda mertebeli urun aldı. Annary Gajizlik isimi astynda jurnalda dünýä gördi. Taňlawuňyz üçin rahmet. Kilesi uçraşularga kadar.